Барыгызга да хәерле көн, добрый день, уважаемые наши гости. Безнең белән бүген Саба районында Балаларда көч хәйрия оешмасы. Сегодня с нами представитель благотворительного фонда Сила в детях. Они работают на нескольких площадках. Иң беренчесе инде Саба үзәк хастаханәсендә безнең 5 врач эшли. Алар бүген көне буе вакытларын бүлеп, балаларны кабул итәләр. Биш кичкә хәтле шушы балаларыбызны карыйчаклар. Аннан соң реабилитация кирәк булса, ниндидер медицина үзәкләренә республиканы безнең алга таба да юнәлтергә мөмкинлек булачак. Менә монда без монда өч секциягә бүленеп эшләячәкбез. Әтиләр белән аерым безнең шушы залда булачак сөйләшеп алу. Хатын-кызлар аерым Про нее дигән федераль проект буенча бер класска кереп сөйләшерсез. Һәм инде безнең балаларны опекага алучы, аларга теләүче гаиләләр белән шулай ук әңгәмә булачак. За доброе, чуткое отношение к детям с ограниченными возможностями здоровья. Ваша помощь – яркий пример милосердия, реальной помощи тем, кто нуждается во внимании и поддержке. Желаем вам и вашей команде крепкого здоровья, дальнейших успехов в вашей благородной работе. Глава Сабинского муниципального района Раис Нургалиевич Миниханов. Котлыйбыз, рәхмәт. Моя фамилия Мамин, Амир Хафизович, я заместитель председателя Совета отцов Республики Татарстан, ведущий специалист в благотворительном фонде «Сила в детях». Бүген килүебезне безне әтиләр һәм дә әниләр оешмасыларына балалар балаларны ничек тәрбияләргә, нинди проблемалар белән әти-әниләр очрашалар, ничек шул проблемаларны үтәчәк юллары барлыгына шулар в этой концепции без бүгенге очрашу үткәрәбез. В прошлом году, когда мы к вам приезжали, было осмотрено более 60 детишек по реабилитации, да, по осмотру специалистов. И многие детишки начали к нам в Казань либо в другие районы приезжать на реабилитацию. Вот. Мы как занимаемся как реабилитацией с детьми инвалидами, так же и занимаемся ранним вмешательством от 0 до 4 лет. Это совершенно бесплатно, через соцзащиту можно к нам попасть на реабилитацию 2 раза в год. Кроме этого, мы же еще направляем не только наши реабилитационные центры, мы еще направляем государственные, медицинские, либо социальные реабилитационные центры. Нами, попечителями, да, то есть количество возвратов не только в республике, но и в России не уменьшилось. То есть вот по моему району, да, в городе Казани, в котором я был, то есть мы перед Новым годом встречались с опекой, то есть там у нас это, то есть она показала вот такую пачку, это, говорит, возврат. Мы начнем с таких маленьких. Менә бу бармак белән борынга тондыра.